Оның һәр иртәсе әнә шулай физик активлыктан башлана. Һәр көне генә 20 тапкыр эшли. Җилкә кулларын әйләндерә, аяклары хакында да онытмый. Гәүдәсенең төз булуы серен шунда күрә. Я люблю делать физкультуру, занимаюсь. Мин физик күнегүләр эшләргә яратам, даими шөгыльләнәм. Аннан соң тәнгә рәхәт булып китә. Ялгыз яшим. Өйдәге бар эшне үзем эшлим, кибеткә дә үзем барам. Справляюсь вроде совсем. Наталья Анисимовна көн саен 2-3 сәгать саф һавада булырга ярата. Кешеләр белән аралашу, үзе күңел күтәренкелеге бирә ди. Сәламәт яшәү рәвеше алып барган әбекәйнең туклануы да файдалы. Ну, когда в войну недостаточно было хлеба, Сугыш вакытында ипи булмагач үлән җыярга йөри идек. Кышыткан алабута ашап үстек. Хәзерге яшьләр күп авырый, чөнки дөрес тукланмыйлар. Шоколад, баллы әйберләр кешегә энергия бирми бит ул, ә кышытканда күпме витамин. Шуңа күрә яхшы сакланганмындыр да. 40 ел элеваторда эшли ул. Пенсиядән соң да эшкә киредән чакыралар. Бүген 2 балага һәм 10 онык-оныкчыкка яраткан әби ролен дә башкара әле. Матери, они, по-моему, все одинаковые. Әниләр барысы да яхшы күңелләрдер инде алар. Һәр вакыт без балаларын кайгырталар. Әтиебез яшьли үлде. Әни безне ялгыз тәрбияләде. Һәр вакыт актив, төшенеклеккә бирелгән вакыты сирәк. Редко, когда унывал. Бүген Наталья Анисимовна 90 яшьлек юбилей уңаеннан котлаулар кабул итте. Дулкынлана. Эшләргә ярасам да, мондый дәрәҗәне беренче генә тапкыр күрәм ди. Примите вот это поздравление. спасибо всем. Этим поздравлением все мы тоже присоединяемся. Спасибо вам. Вам спасибо огромное за то, что вы участвовали в создании вот такого светлого, прекрасного, в котором мы сейчас живем.